колымда минем мәхкәмә кәгазе. Бу кәгазь буенча Тюркский взгляд, ягъни Төрки караш газетасын 1200 сумга акча җәзасына тарттылар. Моның турында әле кинәт кенә 1-2 көнлек кенә белдем. Мәхкәмә үзе инде 14 гыйнварда булган икән. Моңа кадәр без әйтеп киткән идек, газетебезгә карата 2 административ эш ачылган иде. Иң кызыгы bir штрафна 200 сумга, bir штрафна 200 сум бирделәр, берсе 1000 сум. Иң кызыгы бу очракта хәбәр итмәүләре, ягъни миңа мәхкәмә турында карар чакыруны инде 22 декабрьдә җибәргән булганнар. Әмма мин аны кулыма алмадым. Ничектер минсез үтте бу мәхкәмә һәм дә миңа калса махсус бәлкем шулай эшләнгәндер дип фаразлыйм. Ягъни мин үз фикерләремне җиткермәс өчен, җиткермәс өчен бу эшкә карата без шиксез шикаят язачакбыз якын арада. Эшнең административ хокук яктан алганда, әлбәттә алар ягыннан хаклык юк түгел. Тик шулай да эшнең сәяси төсмере бар дип шикләнәм, фаразлыйм. Ник дигәндә, беләсез, менә 24 ноябрьдә Россиянең эш көчен бәреп төшерделәр. Шундый безнең хәлакәт булды. Шуннан соң Русия ва Төркия арасында мөнәсәбәтләр шактый кискенләнде, начарланды. Һәм дә инде безнең ике дәүләт бер-берсенә карата ниндидер адымнар ясый башлады. Шуннан соң менә озак та үтмәде, 3 декабрьдә мине чакырып алдылар Роскомнадзорга. Анда административ эш ачылу турында хәбәр иттеләр. Беренче санында ниндидер кичкенә генә кимчелекләр тапканнар икән. Анда, мәсәлән, тиешле обязательный экземплярны җибәрмәгәнмен икән, мин аларга вакытында газетның максималь объемын арттырганмын икән. Шундый ниләр тапканнар. Әйе, әйткәнемчә, хокуклар хаклы. Ләкин бу чиракта сәяси дә бар. Бу безнең чиновникларыбызның төрки һәм төрекне аерма белмәвендәмесең, һәм дә гомумән Төрки белән бәйле бөтен нәрсәгә бәйләнү кебек булып чыга бу эштә. Мәсәлән, беләсез, безнең мәдәният министрлыгы Мединский Татарстанга да Тюрксойдан чыгарга кушкан иде вакытында. Чебоксар да әйтик, менә Анталия белән побратимлыкны изде. Мин дә бу административ эшне шул чылбырның бер өлеше дип саныйм. Һәм икенче яктан караганда Татар милли хәрәкәтне азатлык оешмасына бу газетны чыгару басым булары бәйлим. Берничә монда административ эш ясасалар, аларга белгәнебезчә административ эш ясау бер дә авырлык түгел. Ябырга да мөмкиннәр. Ләкин әлегә 1200 сумлык штрафыбыз бар. Безнең газетебез энтузиазмда чыга. Менә кызганычка каршы гыйнвар санын чыгара алмадык, чөнки финанс мөмкинлекләребез юк. Акча җыя алмадык, таба алмадык. Дәүләттә дә, халыкта да кризис, беркемдә акча юк дигәндәй. Газет Төркиягә берничә дә бәйле түгел. Ягъни Төркия иҗтимагый оешмалары беркем дә ярдәм итми. Без Төркия консуллыгына ярдәм артыннан мөрәҗәгать итмәдек. Алай гына да түгел, Төркиянең бер иҗтимагый оешмасына да, бер эшкуарларына да беркая мөрәҗәгать итмәдек. Чөнки газет Казанда чыга. Ул бәйсез газет һәм кемгәдер бәйләнергә тиеш түгел. Менә миңа әйткәннәр, нигә, мәсәлән, Татмедиага мөрәҗәгать итмисез дип газеткә ярдәм сорам, яки мәдәният министрлыгына. Аларга мөрәҗәгать итсәк, без аларның киен җырларга тиеш булачакбыз. Газет Төрки халыкларының хукукларын яклый, Төрки халыкларының мәдәнияте турында сөйли. Шуңа күрә ул бәйсез булып калачак һәм дә энтузиазмда кешенең, ничек дим инде, татар җанлы, Төрки җанлы кешеләр ярдәмендә чыгачак. Әйе, Русиядә сүз иреге шактый шикләнү сәбәпле без инде Русия ва Төркия мөнәсәбәтләренә кагылмабыз. Кайбер шундый урыннарга бәйләмәбез дип уйлыйм. Тик шулай да мәдәният, тарих ягыннан газетебез Төрки халыкларының тормышын яктыртып барачак. Авырлыклар кешене һәрвакыт чыныктыра һәм дә без штрафлардан курыкмыйбыз. Юлыбыз дөрес дип саныйбыз. Әгәр дә газетебезгә бәйләнәләр икән, булай итеп, димәк, кемгәдер Төрки халыкларының берләшүе, аның Русиядә бердән-бер уртак Төрки газет чыгуы да кемгәдер шап бетми дип уйлыйбыз. Һәм дә ул газеткә ихтияҗ да, мохтаҗлык та бар, халыкка да кирәк ул. Шуңа күрә ничек кенә булмасын бу эшләрне дәвам итеп, мәхкәмәләрдә дә көрәшергә җыенабыз. Мәхкәмәләр татар телен куллануын таләп итеп, бер вакытта юридик белемем бар, миңа калса монсы да җитәр. Миңа калса безнең иҗтимагый, безнең халкыбызда теләктәшлек күрсәтүчеләр булыр, язучылар арасында да, галимнәр арасында да, чөнки газет алар арасында да нык яхшы таралды.